торам, чүпрәк икән. Исәнмесез, сәхнәдә Эремчек КВН командасы. Чыгышыбызны Ринатның тугач та әйткән беренче сүзе белән башлыйсы килә. Аңламадым, ә алкышлар кайда? Танышып китик. Бу, Әдилә. Әдилә үзенә егет эзләргә килде. Әдилә, булышыйкмы? Әйдә. Әнә. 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 Син хәзер бөтен залга төртеп чыгасыңмы? Әйе, мин шулай үземә әти таптым. Бу Аяз. Аның авызы нәрсә әйткәнен колагы ишетми. Булат Браво менә мондый вайннар төшерә. Бу Ринат. Ринат танылган кешеләрне күрсәтә белә. Менә Раил Садриев. Ә татар Садыйров. Ә татар малай? Мин танылган кешеләрне генә күрсәтәм. Кем булды бу? Урлый торган әби. Бу Рүзәл, ул чукынган. Кем? Минме? Чыгышыбызның яртысы узды инде, кая йөрисең, чукынчык? Тукта, сез нәрсәгә миниатюра күрсәтмисез соң? Зал җылынмады әле. Тагын бер-ике минутка куеп торырга кирәк. Менә болай ярый. Дуслар, бездә бик тә сөенечле хәбәр бар. Авылыбызда яңалыклар барлыкка килде. Кичә мәчеткә ипи алдым. Шуннан Әҗәт абый рәхмәт әйтте. Кичә көзгене ваткан идем. Нәрсәгә? Аннан миңа бер хәшәрәт карап тора иде. Күптән түгел Балтачта Хэллоуин узды. Бик тә куркыныч иде. Халык базар Балтачның Балтач базарыннан алмаган киемнән кидеме? Әйе. Ух, өрәкләр. Беләсеңме нәрсә белдем? Зиратта почмакта сакчы утырса, нәрсә була? Нәрсә була? Живой уголок. Кара юмор. Әйе. Кара юмор, кара юмор, бер көлүен, бер гөнаһ. Кара юмор. Я, гөнаһ җыйма. Узган атна председательнең өе янды. Шуннан. Халыкның Сабантуйда да болай сөенгәне юк иде әле. Беләсеңме, минем бабай хәзер комик. Ничек инде? Комада ята. Уф, арыдык. Ярар. Без чакырдык, каршы алыгыз. Дөресен генә әйткәндә, без үзебез дә белмибез бу костюм эчендә кем булганын. Әй, Йолдыз, син сальто ясый беләсеңме? Юк. Димәк, Газманов түгел. Газманов та булмагач, кем була ала инде тагын? Бу кием белән сальто ясап була дип уйлыйсыңмы? Ә салсаң? Салсаң барса да була. Димәк, бу сала торган кеше. Аңладым, бу бит теге ни, любой артист була ала. Син чыпчыклар белән качышлы уйныйсыңмы? Юк, мин Ленар Яшин түгел. Ә син бинарист түгелме? Юк, ул монда сыймас иде. Әйе, сәхнә бәләкәйрәк шул. Салдыр әле. Бу бит мин, Рамил Закиров. Йолдыз. Болай Рамил Закиров. Ә менә болай Йолдыз. Так, кем була ала микән бу костюм эчендә? Салдыр әле, миңа җайсыз моның белән. Ә, Рамил, синмени ул? Газманов дип торам. Әти, яңа төрмәдән чыккан абыйга әйтмешли, чыккансың икән, булыш. Нишлим соң? Җырлап күрсәт. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, Ут кебек егетләргә чибәр кызлар бар иде. Әйттек ич инде, елмаймыйча. Елмаймыйча сәхнәдә чыгыш ясап буламыни инде? Рамил, без шулай инде ике уенны рәттән җиңдек. Ну ярар. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, Ут кебек егетләргә чибәр кызлар бар иде. Ну, ничек? Ну, начаррак. Әйттем бит елмаерга кирәк дип. Юк, монда анда эш түгел, синдә. Дуслар, сәхнәдә татар эстрадасының иң дәртле җырчысы чыгыш ясады. Олег Газманов.